бу хатын үзенең сөяркәсе белән була. Һәм тиз генә шушы хатын сөяркәсен балконга чыгарып җибәрә. Балконда кышай, салкын. Шулай итеп үзенең ирен командировкадан каршы алгач, şeyler içirte, oşata, kişite, çocuklarga yatalar bular. Bir zaman kişitkeş, şuşu irad, turada çıkıp gite kuhnyada. Kuhnyadan ala telinkeler, şey koynata. Şuşu bulgan telinkege barlık riziklarını sala da çıkıp gite balkonga. Balkonda kim? Opalar var ha. Овайлар әйтергә дигән юк, апалар күбрәк кычкырды. Дөрес әйтәсез, сөяркә. Һәм инде балконга чыккач, шушы бөтен булган ризыкларны сөяркәсе каршына китереп куя да басып тора тик кенә. Бу бит хәлне бит сөяркә беренче тапкыр күрә. Нәрсә икәнен белми. Бер заман шушы ирдән сорый ди. Дустым, нишисең син ди? Бусы да аптырап тормый. Тұрып баса да үзенең күзенә карап, "Эх, достым, беләсеңме?" ди. "Мин дә синең сыман кичә иртәдән алып кичкә хәтле балконда басып тордым. Бер стакан суда китерүче юк иде" ди. Шундый